Бу якның шишмәсен, күлләрен кем күргән, сокланган иң элек. Кем генә булса да, авылымның урынын сайлаган бик белеп. Урнашкан ул таулар кочагында, тирә-ягы болын, урманнар. Мондый гүзәл авыл, әйтегез, җир йөзендә тагын кайда бар? Татарстанның иң матур бер җирендә, Донлы Мамадыш төбәгендә урнашкан безнең авыл. Безнең авыл дип, ике авылны бергә әйтергә күнеккәнбез. Күйек Иркса, Яңа Кмазан авыллары гомер буе бер булып, җитәкләшеп тормыш итә. Бүген без сезне шушы оҗмакка кунакка чакырабыз. Безгә килеп күрегез. Кмазан тау буйларында йөзәрләгән чишмәләр, суларын эчеп туймассыз, килеп чыксагыз әгәр. Чишмәләр күп бездә. Иганәчеләр ярдәме белән бар зур чишмәләр дә төзекләндерелгән. Барысы да шибәр кыздай киенгән. Кмазан чишмәсен өр-ягына матурлагач, шаулатып гөрләтеп, чишмә бәйрәмендә күңел ачты авылым халкы. Җырга моңга оста авылдашларым милли бәйрәмнәрне, яулык җыю, сабан туе бәйрәмнәрендә бердәм оештыра. Рәхәтләнеп баянда уйнарга йөрүче яшьләребез дә күп. Авылыбызда урта мәктәп эшли. Күйек Иркса гомуми белем мәктәбендә укучы балалар һәр яктан актив, төрле олимпиадаларда, төрле дәрәҗәдәге бәйгеләрдә җиңү яулыйлар. Үткәннәрне барлап, саклап, киләчәккә күз тотып, укучы балаларга карап күңел сөенә. Әти-әниләрдә мәктәп белән тыгыз элемтәдә, уздырылган чараларда теләп катнашалар. Мәктәп каршында авылыбызның мәдәният йорты. Бүгенге көннәрдә анда дәүләт программасы нигезендә капиталь ремонт төгәлләнеп килә. Ремонт дип тормыйбыз, бәйрәмнәр дәвам итә. Безгә килеп күрегез. Авылда Яңа Кмазан табиблык амбулаториясы, ветеринария амбулаториясы төзелде. 2 мәчетебез эшләп тора. Җәйләрен балалар мәктәп яны, мәчет яны лагерьларында ял итәләр. Авылыбызда дини гыйлем алуга, дини бәйрәм йолаларга, туган телебезне саклауга зур игътибар бирелә. Быел җәй яңгырсыз торгач, 2 мәхәллә халкы бергәләп сабан туе мәйданында яңгыр асрау намазы укыды. Шөкер, матур итеп, көчле итеп яңгыр явып бетте. Безнең авыл төзек йортлары, яшеллеккә төрелгән урамнары белән матур. Авылдашлар ачык йөзле, киң күңелле, тырыш. Фермер хуҗалыклары күп, кибетләр эшли. Яңа елга бар җир төрле фигуралар, утлар белән бизәлә. Безгә килеп күрегез. Елның һәр фасылы соклангыч бездә. Алтын көзе дә, ямьле язы да, ап-ак кышы да, чәчәкле җәе дә. Кыш килсәгез, җыелышып тау шуарбыз. Таулар бик шәп бездә. Туган яктан гүзәлрәк урын мин тапмадым җирдә әлегә. Киндек каны тамган җиремә мин бурычлы мәңгегә, дип язмышларын туган авыл белән бәйләгән Гөлназ Гәрәева һәм Чулпан Сәйфуллина әзерләгән видеоны караган. Безнең авыл тормышы белән читтән торып танышкан. Авылыбызга сокланган һәр кемгә зур рәхмәт. Матурлык эзләсәгез, безгә килеп күрегез. Таудан карыйм туган якларыма, җәйрәп ята Күйек Кмазан. Күпме юллар үтеп, мондый якны таба алмадым әле мин һаман. 2 мәчет бизи авылымны, иман булып яңгырый, моң, азан. Кая гына бармыйм, кайда булмыйм, үзенә тарта Күйек Кмазан. Видеода яңгыраган шигъри юлларның авторы, җирле шагыйребез, истабар язучы Рәим Гобәйд.